Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алтын Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чаралышның төп темалары. Таракан, борча һәм антисанитария. Әлмәт йортларының берсендә яшәүчеләр чаң суга. Шулар кыртлап, безгә уже менә шушында рисчебен чыгарып яталар. Өйдә вообще менә мине үйне ачып булмай, уже өйдә тула чебен. Безнең яшел байлыгыбыз. Азнакай урманчылыгы коллективы актив эш алып бара. Безнең инде төп максат урманнарны янгыннардан саклау, төрле бөҗәкләрдән саклау инде. Күп мәдәниятле мөхиттә туган телләр. Бөгелмәдә эшлекле очрашу узды. Үз өстендә күп эшлиләр укытучылар һәм аларның һәрберсе үзләре китап. Подвалдагы санитариягә каршы күренеш күңелсез нәтиҗәләргә китергән. Әлмәтнең күп фатирлы йортларының берсендә яшәүчеләр тараканнардан, борчалардан интегә. Узакка сузылган паразитлар белән мөстәкыйль рәвештә көрәшү нәтиҗәсез булып чыккан. Ай дәвамында яшәүчеләр бу йортка хезмәт күрсәтүче идарәче компанияны җәлеп итәргә тырыша. Ләкин низакны шишүнең ахыры һаман юк. Бу йортта яшәүчеләр белән Алсу Әхмәтҗанова аралашып кайтты. Менә фу. Когда пожар опасный, это вообще пожар опасный. Это же дышать невозможно. Нефтьчеләр урамындагы 45-нче торак йортта яшәүчеләр инде бер ай дәвамында таракан һәм битләрдән интегә. Халык ярдәм сорап безнең телекомпанияга да мөрәҗәгать итте. Аларның идарәче компанияга барыбер үтенече бар. Подвалны җыештырып, корткычларга каршы санитар эшкәртү үткәрү. Кан суыручы битләрдән балалар, өлкәннәр, йорт хайваннары һәрберсе интегә. Кайбер яшәүчеләр кечкенә балалары белән башка вакытлыча яшәү урынына күчәргә дә мәҗбүр булганнар. Безнең подпалның пысраклыгы уш китмәле. Үзебез төштек, дезинфекция ясадык. Менә 4 дня тому назад әйме. Анда үлгән мәче, үлгән күгәрчен, муеннан менә бу баштан башлыйсың, теге башка хәтлек уже анда и шулар кыртлап, безгә уже менә шушында рисчебен чыгарып яталар. Өйдә вообще менә мине үйне ачып булмай, уже өйдә тула чебен, әйме? Шебен, ширки, блоха тен буена нидер булмый, менә тәнне кашып уже кызартып бетердек уже. Шүпшәр һәм пычрак, үтәле ярыклар, үтеп баручы турбалар, күп фатирлы йорт подвалында дымлылык һәм конденсат, борча һәм таракан үрчү өчен идеаль урын. Бу йортта яшәүчеләр сүзләренчә подвал бинасына псиләр ияләшкән һәм алар үзләре белән пычрак ташый. Еллар узу белән булар барысы да җыела һәм менә шундый кайгылы нәтиҗәләргә китерә. Вот всех домах Барлык йортларда да фундаментны вентиляциялау өчен ясалган тишекләр ябылган. Барлык мәчеләр монда килә. Кайберәүләр аларны ашатып та тора. Шуны тыярга кирәк. Бездә дә борча һәм тараканнар күренә башлады. Без инде агу сибәбез. Беренче катта яшим мин. Первый этаж я вот здесь живу. Нефтяниклар урамы 45-нче йортта яшәүчеләр бу низак өстендә эшләп инде арганнар. Шуңа да карамастан бүген идарәче оешманың җитәкчесенә приомга язылганнар. Җавап нинди булыр, күрербез. Кабул итү вакытына килгән Әлмәтле идарәче оешма җитәкчесе эш урында булмаганга сорау белән мөрәҗәгать итә алмады. Алайда бөтен өй буенча дезинфекция үткәрү үтенече турында гариза язып калдырды. Идарәче оешма җитәкчесе урынбасары Светлана Захарова әлеге низагның килеп чыгышында йортта яшәүчеләрнең үзләренең дә гаебе бар дип хәбәр итте. Нефтяников 45, подвал у нас без протечек. Нефтьчеләр урамы 45-нче йортта подвал коры. 150 һәм 354 мадда карары нигезендә подвалның тәрәзәләре ачык булырга тиеш. Бу анда билгеле бер температура режимын тоту өчен кирәк. Шуңа да карамастан әлеге йортта шушы тәрәзәләрне ачып халык терлекләрне ашата, ияләштерә. Бу терлекләр үз чиратында подвалга пычрак ташый башлый. Бит борча тараканнарның барлыкка килүе менә шуннан башлана. В избежание того, что жители Нефтяников 45, часть жителей кормят животных в подвале, выламывают тем, что мы закрываем подвальные продухи, кидают корм в подвал, соответственно, кошки сбегаются, туда свой улов голубей стаскивают. Вот, пожалуйста, возможное появление блох.
Килеп чыккан низакның шишерешендә ике якта кызыксынырга тиеш. Идарәче оешма үз чиратында 2 атнага бер корткычларга каршы дезинфекция үткәрергә, ә йортта яшәүчеләр чисталык һәм тәртип сакларга тиеш. Алса Ахмаджанова, Илдар Гыймаев, Яңалкыр вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Урманнар безнең яшел байлыгыбыз. Аны булдыру һәм саклап тоту ул безнең бурычыбыз. Бүген Татнефть гамәви җәмгыятенең экологик программасын тормышка ашыру кысаларында да актив рәвештә урманнар утырту бара. Монда Азнакай урманчылыгы коллективының тырышлыгын ассызыклап үтәргә кирәк. Урманчылар белән безнең коллегаларыбыз да аралашты. Урманнарның шаулап тирә-ягыбызга ям һәм сихәт биреп үсүендә урман хуҗалыгы хезмәткәрләренең өлеше бихисап. Азнакай урман хуҗалыгының да талантлы хезмәт ияләре бар. Рузилә Әхмәтвәлиева шундыйларның берсе. Азнакай урманчылыгында 17 ел эшли. Эшемне бик яратам. Без ел дәверендә саф һавада йөрибез. Кыш көне дә чаңгы тагып чыгабыз. Ә көзге урманны аеруча яратам ди ул. Династия буенча килә бу эш. Әбием эшләгән, минем монда по распределению ләккән. Аннан соң әнием эшләгән, хәзер инде мин эшлим урман хуҗалыгында. Безнең инде төп максат урманнарны янгыннардан саклау, төрле бөҗәкләрдән саклау инде, аннан соң урманнарны утырту. Азнакай урман хуҗалыгы барысы 45701 гектар мәйданны били. Аның киңлекләре Азнакай, Сарман, Әлмәт һәм Мөслим районнарында урын алган. Әлбәттә, урман хуҗалыгы илдә барган тормыш белән тыгыз бәйләнештә тора. Основная задача у нас охрана лесов от пожаров, от лесонарушений. Безнең төп бурыч урманнарны янгыннан саклаудан башлап, халыкка урман мөнәсәбәте буенча хезмәт күрсәтүгә кадәр. 2021 елда Татнефть программасы буенча 1600 гектар мәйданда агач утыртылды, ә хәзер ел саен 500 гектарда утыртыла. Ежегодно по 500 гектаров сажают. Урман хуҗалыгы хезмәткәрләре тарафыннан яшелләндерү буенча төрле чаралар үткәрелә. Яшь үсентеләр утыртуда мәктәп укучылары, гомумән битараф булмаган район кешеләре катнаша. Ә менә бу кечкенә үсентеләр алар үзлектән үсеп чыкканнар. Мондый агачлар ныклырак та була, дип белдерә урман хуҗалыгы белгечләре. Урманнарны саклау, аларны киләчәк буынга җиткерү безнең изге бурыч. Шуны онытмыйк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Күп мәдәниятле мөхиттә туган телләр, укыту һәм тәрбия бирүдә заманча стратегия һәм технологияләр. Әлеге темага Бөгелмәнең милли мәгариф өчен җаваплы булган методистлары, белем бирү оешмалары җитәкчеләре, туган тел һәм әдәбият укытучылары әңгәмә алып барды. Чара 14-нче Хади Атласи исемендәге Татар гимназиясендә узды. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Тәҗрибә алмашу мәйданчыгы 14-нче Хади Атласи исемендәге Татар гимназиясендә. Бирегә милли мәгариф өчен җаваплы методистлар, белем бирү оешмалары җитәкчеләре, туган тел һәм әдәбият укытучылары җыелган. Алар күп мәдәниятле мөхиттә туган телләрне укыту буенча әңгәмә алып бара. Заманча стратегиялар һәм технологиялар турында сөйләшә. Безнең татар илендә татар теле укытучылары арасында Татар теле укытучыларының ассоциациясе барлыкка килде үткән елны, һәм инде быел шушы татар теле ассоциацияның җитәкчесе дә безнең бүген дә чыгыш ясаячак, үзебезнең районда планнар белән алдагы уку елына барлык яңалыклар белән таныштыру булачак. Милли мәгариф системасында эшләүчеләргә төрле яклап ярдәм итәләр. Гимназия бинасында оештырылган сатып алу мәйданчыгында моңа яхшы дәлил. Бирдә укытучылар өчен төрле методик әсбаплар, китаплар тәкъдим итәләр. Татар китапларына, татар теле укыту методикасы бүген укытучылар килде бит инде сорау бар. Алар үз өстендә күп эшлиләр укытучылар һәм аларның һәрберсе үзләре китап. Барыбер шулай булса да, алар китапка омтылалар, билимгә омтылалар, китаплар алалар. Тематик секция утырышында укытучылар чыгышларны тыңлап, фикер алышты, төп максатларны сайлап алды. Алар киләчәктә Россия халыкларының милли мәдәни традицияләре һәм рухи әхлакый кыйммәтләр нигезендә гармониялы үсеш алган һәм социаль җаваплы шәхес тәрбияләү үстендә эшләячәк. Айгөл Шәрәфиева, Ям Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Алюминий фляжка, патроннар өчен цинк, пулемет тасмасы һәм шомпол. Бу экспонантларның барысында хәзер 16-нчы урта гомуми белем бирү мәктәбендә күрергә мөмкин. Биредә Бөек Ватан сугышына багышланган музейны ачу тантанасы узды. Аңа укучыларның әтиәннәре казу эшләреннән һәм сугыш кырларыннан табылган әйберләрне тапшыра. Бу хакта тулырак алдагы минутларда.
В нашей школе памятное событие, которое войдет не только в историю школы, но и в историю города. Открытие школьного музея боевой славы. Хәзерге яшьләр буыны тарихыбызга, үткәнебезгә ихтирамлы традицияне дәвам итергән, ватаныбызны саклап калучылар турында рәхмәтле истәлек сакларга тиеш. 16-нчы урта гомуми белем бирү мәктәбендә сугышчан дан музеен оештыручылар да шулай дип саный. Төбәк тарихын, үз тамырларын, үткән буынның юлын белмәсәләр, чырларны бәйләүче җеп өзелә һәм буыннар дәвамчылыгы җимерелә диялар. Все те экспонаты, которые находятся Музейда булган барлык экспонатлар бушыннан да бәйләп бетергесез бүләк, алар яшьләрнең игътибарын җәлеп итәр дип уйлыйм. Бу кайчандыр ватанны саклаганда һәлак булган кешеләр белән бәйле тарихи элементлар. Безнең бурыч бу экспонатларны саклап калу. людей, которые когда-то погибли, защищая Родину. И наша задача сейчас сохранить эти экспонаты. Хотелось бы, чтобы вот сегодняшняя молодежь Бүгенге яшьләр халкыбызның шушы тәҗрибәсен һәм безнең геройларыбызны белсеннәр иде. Кызганычка каршы, бүген әлбәттә алар бармак белән генә санарлык 4 сугышта катнашкан ветеран гына калды. которые сегодня, к сожалению, уже в Альметьевске, их уже не осталось. Осталось единицы, 4 у нас участника войны. Музей экспонатларын казу һәм сугыш кырларыннан табылган әйберләр тәшкил итә. Аларны шәһәрнең эзләү отрядларында тора торган әтиендәр Валерий Шаронов һәм Рөстем Галәмов биргән. Это у меня еще с детства было. То есть я хотел в детстве быть археологом. Бу хыялым минем балачактан ук бар иде. Мин археолог булырга теләгән идем, ләкин нефтче профессиясын азакта сайладым. Әмма балачак хыялларым бүгенге көнгә кадәр тормышка ашырам. Бу безнең узган ел һәм быелгы яңа экспедиция нәтиҗәләре. Безнең отряд эзләргә чыкканнан соң экспонатларның бер өлешен без бирегә китердек. Часть экспонатов мы доставили сюда. Укучыларда көнкүреш әйберләре, фляжкалар, каскалар, ашхана приборлары аеруча кызыксыну уятты. Мне очень понравились то, что Бу экспонатлар Бөек Ватан сугышы вакытында кулланылган. Шул мине аеруча кызыксындырды. Һәм хәзер аларны карау мөмкинлеге шатландыра. Мин шлемны күргәч, аны мөгаен берәр ватан герое кигән булгандыр дип уйладым. подумала, что его наверняка одевал какой-то герой Отечества, и это очень интересно. Оештыручылар әтиеннәр белән уртак эшләр дәвам итәчәк һәм музей яңа тарихи экспонатлар белән тулыланачак дип өметләнеп кала. Өлкәннәр көне алдыннан Луч телекомпаниясе такмаклардан торган уникаль проект «Непреклонный возраст» бәйгесен оештырды. Ниһаять, аның финалына да җиттек. Бәйгенең икенче этабында финалистларыбызны нәрсә көткәнен Ләйсән Галиева сөйләр. Бүген яңа телепроектның төшерү мәйданчыгында чын бәйрәм атмосферасы хөкем сөрә. Студия түрі музыка һәм күңелле җырлар белән тула. Проектның 8 финалисты 60 яшьтән өлкәнрәк солистлардан торган коллективлар. Алар бирегә яшьнең иҗат һәм актив тормыш өчен киртә түгеллеген исбатлау өчен җыелдылар. Яшәргә әйтәсе сүзем, безнең шушы хәтирә ансамбле кебек, бу безнең җимешебез бит инде үзебезнең. Бу җимешләр кабатлансын, буыннан буынга барырга язсын. Инде менә бу бәйгедә катнашуыбызга бик тә шатландык. Рәхмәт сезгә, Луч, Нур телекомпаниясының эшчеләренә, хезмәткәрләренә, кызлар, егетләр, сезгә бик зур рәхмәт. Без бәхетле. Шаяру, тормыш зирәклеге һәм халык колориты белән тулы жанр. Кайбер коллективлар исә такмакларны беренче тапкыр башкара һәм шуңа махсус безнең проект өчен әзерләп килгәннәр. Кызлар, әйдәгез үзебезнең тула такмакларын җырлыйбыз. Басыйк тула бергә басайык әле. Басыйк тула бергә басайык әле. Уйнап көлеп җырлап биеп күңел ачайык әле. Проект финалистлары чыгыш ясау тәҗрибәсе бай кешеләр. Аларның һәркайсысының җилкәсе артында дистәләгән, хәтта йөзләгән сәхнә чыгышлары. Шулай да җырлау алдыннан дулкынлану һәркем өчен табигый хис. Мы частушек много знаем, и хороших, и плохих.
Хорошо тому послушать, кто не знает никаких. Телекомпания Луш оештырган чараларда мин инде беренче генә тапкыр очрашуым түгел, катнашуым түгел. Бик күп чараларда, бик күп бәйгеләрдә катнашканым бар, призлы урыннар алганым бар. Мин инде ул бит инде экран алдында бармын, ниндидә булса дулкынлану була. Менә бүгендә ниндидер дулкынлану бар, ул инде исән кешенең һәрберсендә дә була торгандыр. Безгә инде әлбәттә уңышлар телисе килә. Инде тамашачыларның матур кайтавызларын көтеп калабыз. Җиңүчеләрнең исемнәре 1 октябрь көнне узачак концерт программасында билгеле булачак. Катнашучыларның иң-иңнәрен сайлау жюри кулларыннан гына тормый. Сездә безнең тамашачыларыбыз 14 һәм 15 сентябрьдә күңелегезгә хуш килгән коллективыгыз өчен тавыш бирә алачаксыз. Сезнең тавышыгыз җиңүче исемен билгеләргә мөмкин. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.